Кукмара тернәкләндерү үзәгенә медицина белгечләре җитешми. Дәваланырга килүче балалар саны арта, штат яңа кадрлар белән тулыланмый. Җитәкчелек күбрәк терәк хәрәкәт, күз авыруларын дәвалаучы, физик күнегүләргә өйрәтүче белгечләрнең тырышлыгына таяна. Алар ярдәмендә үзенчәлекле балаларны махсус олимпиадага әзерләүне дә максат итеп куйганнар. Көнчыгыш халыклары символы булган түбәтәйне кулдан тегәләр. Осталар әзерләгән фасонны милли орнаментлар белән бизиләр. Яшел соры төсләрне аралаштыралар. Төп эшне машина башкарса да, һәр бизәк айрым контрольдә тотыла. Надо следить, чтобы не скопилась нитка в одном месте, и не произошла какая-то авария в машинке. Сәламәтлекләре буенча мөмкинлекләре шикләнгән балаларга тулы ирек бирелгән. Һәр кем хәлдән килгәнчә үзенчә эшләргә тырыша. Мәҗбүри эшләтмиләр. Тернәкләндерү үзәгендә балалар нәрсә эшләр икәнен үзләре сайлый. Фасоль я посадил, эксперимент с ним делаю. Мин фасол чәчтем, тәҗрибә ясыйм, күзәтәм, су сибәм, аннан теплицага утыртам. Ике теплицаны республика гранты акчасына алганнар. Биредә петрушка, рис чәчелгән инде. Аларны балалар үзләре карый. Нитрат кулланмыйча үстерәләр. 2019 елда без 540 балага хезмәт күрсәттек. 2020 елда азрак булды, 454 бала иде. Балалар белән эшне онлайн режимда дәвам иттек. Дәресләр алып бардык, видео дәресләр төшердек, Skype белән шөгыльләндек, ата-аналар белән онлайн җыелышлар үткәрдек. Дистанцион аралашу форматы медицина белгечләренә авыр бирелгән. Якыннан очрашмый торып, киңәшләр бирү бик нәтиҗәле булмаган. Пандемиядан соң көндезге стационар 4 сменада эшли. Логопедлар, социаль педагоглар, психологлар белән шөгыльләнәләр. Белгечләр аз, ярдәмгә тәрбияләнүчеләр үзләре килә. У нас есть кружок. Бездә иҗат түгәрәге бар. Без спектакльләр куябыз. Элек мин актриса гына идем, хәзер үзем спектакль куюда катнашам. 3 ел инде балалар бәйрәмнәренең аниматоры булып эшлим. Биргә еш киләм. Педагоглар иҗади мөмкинлекләрне генә ачарга омтылмый. Балаларда спортка, сәламәт яшәү рәвешенә мәхәббәт тәрбиялиләр. Һәр иртә күнегүләр ясыйлар, аяз көннәрдә велосипедта йөриләр. Әлегә үз ишгаларында ярышалар. Планнарында халыкара мәйданга чыгу. 2022 елда Казан махсус олимпиаданың бөтен дөнья кышкы уеннарын кабул итә. Балалар аны тамашачылар сыйфатында караячак. Соңрак ярышларда үзләре дә катнашырга Россия җыелма командасына керергә тели. Фанис Мөхәммәтов, Регина Сафиуллина, Никита Грахенцев, Татарстан яңалыклары, Кукмара районы.